Әлі ұйықтап берділа. Менің исемім Дамир, Әстерхан шаһарында тудым. Кіші Қойбыш ауылында яшадым. Қазір Лайыш районында яшайм. Булат! Дырдым. Ну что, встал. Всем салям, меня зовут Булат. Я буду говорить на русском языке для русскоязычной аудитории и надеюсь, что вот здесь будет идти на татарском языке субтитры. Selam, min Oynaz, min Башкортстаннан. Мен Руслан, өзім үш ауылда тудым, шынан мүсіме көштім. Қазір енді мен Қазанда оқимын. Егітлер келіңіз әлі мұнда! Тиіз, барыңызда! А зачем тиз-то? Айнас, тезірек! Ду-ду-ду-ду-ду! Сеңа сюрприз. Сіз әзір ме? Камера астында уянған юғы еді әлі. Біз әзірек кінә юғалып қалдың дұрысын еткенде. Кім осыға білді ме? Мәстәне. Міне бұлар мұнда боласын. Білгендей. Бізде бүгін қонақлар. Мен әйбет яттым, мотор йықладым. Yok. Ну вот. Барыңызда шығыз мен юна. Подожди. Бар, ал. Айда, Дамир его. Дамир, мен потом Вообще. А он там, в этом. Бұлай басып тұрым, мотор төгілдірінде шоу күрі қазір мен өзімнің яратқан пижамын кием. Мотор төгілді, рахмат. Это так непривычно вообще, когда за тобой все время камера. Особенно кушать готовишь, моешься, когда везде камера, это очень непривычно. Но я стараюсь себя вести уж как обычно уж. Hello, камера. Ты на стену бастон. Бастон. А, ты ждешь очереди? А мне тепло, хорошо здесь. Да. Синек шурнает. А? Синек шурнает. И чё? Мінің ипте білен шешілері тұрып қойған, һәм қуаты мені оңларлар деп ойлым шоу күрі әр күнні ипте білен шешіні юырға керек. Бьюти блогерға айландым ақшысы. Урнады делаешь? Давай. Я так свое пойду. Дамир пусть сам здесь убирает. Мен барысында ешітем. Ешітмейді ойнады. Біз бірге яшайбыз деп әйті алмайм, чөнки біз һәр күнні гел бірге мұнда қунабыз деп әйтіп болмай. Біз мұнда дәріслер көп болу сәбәплі, менің дос малайның фатиры бұл. Бұл фатирда біз қайсы вақытта қалғалайбыз. Яшайбыз деп әйті алмайм. Дамир, Әу! ты долго? Әйе! А надо быстро. Встаешь, убираешь постель, потом моешься. Или наоборот, вначале моешься, потом убираешь постель. Потом идешь кушать, готовишь, кушаешь. Потом собираешься на учебу, кому там на работу, ну что, не знаю. Потом, что, потом заниматься? Заниматься и заниматься. Идек, можешь нам шерер суефа. Давай. Әйдәс, Руслан юына, біз өнеміз кетіп. 1, 2, 3. Ай, нас пішірі! Бізді не тәміне ризықлар білен пішірсің. Мұны да алып кет. Завтра готовят, Айнас. Пішіреді, жиыштырады, бітінен ұқшауыз. Бізді алып барады. Да. Дәрістерге. Сөз сөйлештік. Шерер. Беймешін. Машинда, короче. Рахмат. Хорош. Әліге мен кеттім сіздің яндан. Одеяло. Индашмагас. Я же перегляжу вас. Мен Португалиян сәпшері білмейм енді. Есе үйренген, сол үйренген. Мынау сәнің. Ешкерші бір газ плитесі үстінде. Ешітесің бі сен? Әйе? Сүт білән бұтап ясамайсың ба? Не знаю. Анда сүтті бар. Да, сытыбар. Сосын.
Сен бейрен. Өзіңізгелеп пішіресіз өзіңізді? Дай, кстати, тарелки. Все. Короче, Булат сені шал. Сен пішіресің, что ли? А вы не помыли, да, яйца, я так понял? А? Вы не помыли их? Нет, зачем? Ой, Булат, ты чё инде? О, bu 3 saat vakit var. Да не. Нет, ну все, надо Вот помыть. Pişireriz. балаға роль берсең әйме? Все будет чуки-пуки. Білмеймін енді. Ha pişireyim para. Да, сен мана әзірлегенше. Нет, стой, стой, стой. Ha bu koyunun nihayet. Ma, kaşık, buta. Nerede? Ne kelesің? Да бер барады. Так, бұны юыңыз. Так, бұны салыңыз. Так, бұны кисеңіз. Так. Yo men pişirebilem ezgide. Nişesiz. Қолдан сала. Siz burada. Протри быстрее здесь. Ruslan, ipini kisete tasmalar var. İpini kisete. Var. Мен сүртем. Bu bir tane birinci gün gibi. Zira yuqog'ini aytmanglar ekan, osh bo'lmasida birgina xo'ja bo'lirga tegish. Да, понял? Давай, иди. U men. Do'stlar, soat necha kim qaraydi? Bulat, senda telefon bor edi. Yok. Qo'ya. Ilgiramizmi biz? Уызда 48. Ay, oshig'irga kerak yigitlar. Ну, я так полагаю, что сегодня будет целый день нас снимать камеры. Будем очень много работать. У нас еще танцы впереди, учеба. И я немного опаздываю на учебу. Можно, пожалуйста, идти, а? Айнас! Довезешь, а? Bu anda eğlenip Ruslan'ı kaldırırsan bırak. O, tabii şu mayla marşrut ulaşam. Ütkermişsin bir günde de şakısalarda uzak. Mehabbet aşkışların yaradırman erilir. Ayşan olsa da özüme karadırman barıdır. Mehabbet aşkışların yaradırman erilir. Ayşan olsa da özüme karadırman barıdır. Барыш төркүмүнө мен кастинг аша келдим. Социаль шелтерлерде ишетип көрүп калдым да маалыматны. Аннары келдим, жырлап көрсөттүм, бийип көрсөттүм, шигыр сүйлөдүм. Ошаттылар деп ойладым, шуңа кубанып кайтып кеттим. Аннары мага шалтыраттылар, чакырдылар. Шуңардан бери мен мында. Всем hello! Где сегодня с нами? Дамир, Руслан, Айнас. Aynas! Aynas bizde bilen gittik. После этого у нас был полуторамесячный как бы прокачка хип-хопа. И после этого нам назначили экзамен, в котором нужно было сдать один сольник, один парный танец и общий танец. И после этого экзамена нас осталось только двое. Это я и Айнас. После этого было такое небольшое затишье, был набор новых ребят. И вот тогда началось такое сложное время. Нужно было после ОФП, которое и так очень сложно дается, идти после этого на акробатику, где тебя потом тянут, у тебя после этого ноги болят. А после этого ты должен танцевать хип-хоп, где у тебя все, до свидания, прям все болит, и ты должен как-то стоять на ногах. Некоторые уходили, просто не выдерживали такой нагрузки. Действительно была большая нагрузка. Тем самым у нас количество уменьшалось, но в октябре пришел Руслан, в ноябре пришел Дамир. Сказали, что мы должны будем в декабре сдать экзамен, еще один. И вот на этот очередной экзамен нам сказали подготовить 6 вокальных академических номеров самим. Ул имтиханнарны гомумән искә төшерергә
бик яратмыйм, чөнки искә төшерсәм инде ләничектәге дулкынлана башлыйм, кастыннары чыга. Минем өчен бу имтиханнар авыр бирелде. Авыр булды физик яктан да, мораль яктан да. В декабре мы успешно не сдали этот экзамен. Сүзләрен белмәдем җырның. Җырлый башлам бетте. Сүзләрен оттым. Минем аркада егетләр дә бер алмады экзаменны мин әйткәч. Сынатны подвоиттем үзенең группаны. Гафу итегез, егетләр, пожалуйста. Вот такие дела. Но нам дали второй шанс. И мы целую неделю или там 1,5 недели просто до ночи, с вечера до ночи повторяли все время танцы всякие, свои вокально-хореографические номера. И вот Алашка раздали его. И 9 февраля у нас был дебют. Ойназга Булатка бик зур рәхмәтләрне әйтәсе килә. Чынлап аны төннәргә хәтле калып, алар белә бит ул биюне. Безнең өчен калып, именно менә бергә булдырабыз дип алдылар безнең белән төннәр буе эшләде. Булсын өчен, чыксын өчен. Теге шандылар. Мен шуның өчен рәхмәт әйтәсе килә алар бик зур. Киттек. Мен 4 яшьтән җырлый башладым. 3-4 яшьтән. Мин аны бик хәтерләмим, ләкин әни әйтү буенча мин 4 яшьтә район сәхнәсендә җырлый идем. Я начал петь недавно. До этого я брал индивидуальные занятия по вокалу. Вот. И потом эти индивидуальные занятия я смешивал с вокалом, который у нас здесь был. И сейчас только занимаюсь вокалом, который у нас вот занятие с группой нашей. Минем үземнең беренче чыгышым балалар бакчасыннан булды. Минем нормальнарак китте процесс җырлау буенча инде 9 яшьнән. Сәхнәдә уже менә чыгыш ясаулар. Başka kızlar arasına seni kuzeyim. Her gönüller yazan yaralar, olanı dik olur davalar. Benim hislerim bilesin oynama, gül aktığından vermedi bulama. Her gönüller yazan yaralar, olanı dik olur davalar. Benim hislerim bilesin oynama, gül aktığından vermedi bulama. Исәнмесез, егетләр? Реалитиның беренче көне белән котлыйм сезне. Кайбер көннәрдә сезне биремнәр көтәчәк. Бүгенге бирем миннән. Хәтерлисезме, имтиханда берничә кавер җыр башкарган идегез. Шуның берсен сезгә сайлап алып, тулаем, җырлы, биюле бер номер әзерләргә кирәк булачак. Уңышлар сезгә?
Яңадан имтихан. Яңадан бию түзүрө керек. Әлі жырларға. Әйдә, кеттек. Бу караш безнең караш? Бу караш безнең караш. Безнең иҗат студиясендә ролик төшерергә кирәк иде. Һәм ул татар телендә булырга тиеш иде. Һәм без үзебезнең студияга йөргән балалар арасыннан татар балаларын шүпләп алдык дисәк тә була, һәм чакырдык шушы роликны төшерергә. Һәм ни кызганыч, балалар татарча сөйләшә белмиләр. Һәм без сораша башладык, ни өчен алар татарча сөйләшмиләр? Татар музыкаларын тыңлыйлар микән алар? Безгә балалар җавап бирделәр, юк, без татар җырларын тыңламыйбыз, чөнки ул заманча түгел. Мин үзем авыл кешесе һәм ике бала әнисе, һәм минем дә әлбәттә тел проблемасы бик борчый. Киләчәктә балаларыбыз татарча күбрәк сөйләшсеннәр иде, татар музыкасын тыңласыннар иде дигән теләк әлбәттә бар. Шуңа күрә балаларга, яшүсмерләргә кызык булган музыкаль контент өстендә эшләү хыялы барлыкка килде. Кем кая жырлый икәнен беләсез бит инде? Син башлыйм, аннары Айназ, аннарысын син бугай, аннарысын Айназ. Давайте еще раз пропоем начало. Ну, начало сейчас продолжим петь. Давай. Просто пропоем. Потом Ай. Aha, yo, yo, yo! 2019! 2019 yıl! Безнең студияда бу хыялны ашырыр өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Безнең вокал укытучылар бар, бию укытучылары, бию заллары. Табасы калды инде бары тик шушы проектта катнашучыларны гына. 2018 елның 7 маенда без кастинг оештырдык. Һәм бу кастингта сәләтле егетләр җыелышты. Һәм шушы егетләр арасыннан без 4 егетне сайлап алдык. Ни өчен төркем дигән сорауга килгәндә, бу бит инде шоу-бизнес һәм анда нәрсә белән булса да аерылып торырга кирәк. Ниндидер үзенең фишкасы булырга тиеш. Һәм безнең татар эстрадасында төркемнәр бик аз, биеп, җырлый торган, тере тавышка җырлый торган төркемнәр бәлки юктыр да. Кик мында сделали, и кик здесь сделали, и отсюда сразу. Раз, два, поворот. То есть уң як алга бара. Да, вот мы оставили здесь Былай ногу. калдык та. Кик сделали, Уң як алга, хоп, поворот. сюда же. Поворот, и там сразу ноги. Сулайып алда булганнары. Әйе, И потом отсюда прыжок вперед, алар удар. Беренче критерий ул үз өстендә һәр даим эшләү. Икенче критерий үзгәрешләрдән, яңалыклардан курыкмау. Һәм өченче критерий урысча әйткәндә командный игрок. Булды шундый вакыйгалар, килде бик чибәр, сәләтле егетләр, ләкин алар төркемдә эшли белмиләр. Шуңа да бу критерий бик мөһим. Кара, безнең бию то тегеләй, то булай. Пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. То тегеләй, то булай. Тогда дәвам итәргә кирәк шулай. Төркем составы җыелгач, без егетләргә үзләренә исем сайлап табу мөмкинлеген бирдек. Һәм без егетләрдән сорадык, сез халыкка нәрсә әйтәсегез килә, нәрсә җиткерәсегез килә дигән сорау бирдек. Һәм алар безгә җавап кайтарды. Татар җырларына карата балаларның, яшүсмерләрнең, бигрәк тә шәһәрдә яшәгән яшьләрнең карашларын үзгәртү. Аларның шушы сүзләре безгә бик ошады. Һәм шушы караш исемендә тукталырга тәкъдим ясадык. Һәм егетләргә бу исем үзләренә дә бик нык ошады. Шушы көннән башлап егетләрнең үзләренең инде девизы да барлыкка килде. Бу караш безнең караш.
Иде, жай. И Что будем делать? Если мы будем делать... Просто по каждой десять фото, да. да. И мы, тем более, уже знаем по предыдущим своим экзаменам, что надо относиться к каждому заданию ответственно. И поэтому мы отнеслись ответственно и более-менее вроде как-то поставили и выступили. Gözlerinden gözün alma Ümit bilen aradım an Ayçimina bintim aşağıma Para kurma ışatan gel yanıma Yüzün yollarıma Aşık olup kaldım ben Ürülüp karasam Yigittir ayağımda Elimde seninle Koşurma gözlerine Yaşın hislerine Eydinde doladım Yanlarından ışık barar Kirtelerge min bir işler Yine hazır yüreğimde bilirgen Şunday baktır sevgimli sığ kızlar Yüzün yollarıma Aşık bulup kaldım ben Ürülüp karasam Yigittir ayağımda Elimde seninle Taşırma gözlerine Yaşın hislerine Eydinde doğadım Göz aldığımda senin yüzün Göz aldığımda senin yüzün Önümdesin oturdun Kohan kızlar yanında Kusalıp men oturdum Paradım men ardımdan Gözüm almay paradım Başka belen bulhandım Bu mehabbet ikenin Şundahına aladım Yüzün yavladı mı? Aşık bulup kaldım mı? Ürelip karasam Yigittir ayağınımda Eydimdi seninle Koşurma gözlerine Eydimdi